Кешелекне дәвам итүче, алар бит безнең әниләр. Шуңа да хатын-кызларны иң бөек затка тиңлиләр баласына. Бәхет кенә телиләр, мәрхәмәтле безнең газиз әнкәйләр. Рәнҗетмик әле без аларны, матур гүзәл затларны. Хөрмәт итик һәм дә яратыйк әниләрне, апаларны баласына. Бәхет кенә телиләр, мәрхәмәтле безнең газиз әнкәйләр. Алар бит тормышның бизәген, әйтерсең чәчкә гөлләре. Олы шатлыкка тулы